Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле хозатова тамашачыларым. Эфирда имамның сырык тапшыруы. Сездән килеп ешкән сорауларга шушы студиябызда имамнарыбыз, хәзрәтләребез, остазларыбыз белән җавап таба торган тапшырудыр. Инде әгәр дә әле андый сорауларыгыз калган булса, аларны әлбәттә экранда күргән адреска юллый аласыз. Иншалла без аларны үзебезнең хәзрәтләребезгә җиткеребез. Хәзрәтләребез димәктән, инде бүген безнең тапшыруда кунакта Ирактан килгән кунагыбыз Алабуга районының имам мөхтәсибе Халим хәзрәт Шамсетдинов. Халим хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Шатбыз сезне монда күрергә. Инде иншалла безнең тамашачыларыбыз да шаттыр һәм алардан килеп ишкән сорауларга күчәргә дә вакыт җиткәндер. Бисмилла. Ялган ант белән биргән кешенең тәүбәсе кабул ителәме? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bu сорауда иң беренче мин менә ялган ант турында әйтер идем. Ялган ант ул иң зур гынаһларның берсе булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадис шәрифендә әйтте, иң зур гынаһлар диде. Санап китә, ул Аллаһка ширк кылу, ягъни Аллаһ Тәгаләдән башка затка гыйбадат кылу, ул кеше үтерү һәм ул ялган ант дип әйтә. Менә бу хадистә 3 зур гынаһ искә алына һәм шулар арасында инде ялган ант. Һәм шуннан без аңлыйбыз, менә бу ялган ант итү алдашып бу кешене зур гынаһка кертә. Һәм икенче хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кемдә ялган ант белән кешенең малын үзләштерсә дә, алдашып кемнеңдер малын үзләштерә. Бу кешегә дә Аллаһ Тәгалә җәһәннәмне фарыз кыла ди. Җәннәт харам була ди. Һәм шуннан соң сахабалар сорыйлар, әгәр дә бу кичкенә генә бер әйбер булса дамы дип. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу агач, ягъни ул хадистә искә алына арак исемле агач исеме шушның шәничке булса да, кичкенә генә шәничке кадәр генә әйберне үзләштерсә дә, ягъни ант белән, ялган ант белән, менә бу кеше инде бу кешене Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә кертә. Шуңа күрә әлбәттә менә бу гамәлдән сакланырга кирәк. Алдашып ниндидер әлберне үзләштерү, алдашып ниндидер дәрәҗәгә ирешү. Кызганычка каршы бүгенге көндә менә эштә инде алдашып, ялганлашып, узып китү тиге дәрәҗәгә ирешү кызганычка каршы бар, менә бу зур гынаһ, зур гынаһ. İkinci deninde tövbe turunda. Allah Teala ol tövbelerini kabul etüşü zat. Şuna göre elbette eğer de kişi tegi yaki bu günahlı işini işlep sonundan anladı iken min bit hatalandım, min bit yanlış iş işledim dip. Şul isepten yalgan antını әйтеп соңыннан аңласа һәм дә тәүбә итсә, әлбәттә Аллаһ Тәгалә тәүбәләрен кабул итә. Хәтта бу кеше исән булса. Хәтта исән булмаса да без беләбез, Аллаһ Тәгалә аятта килгәнчә инде ширктән кала, бөтен гынаһны гафу итә. Шуңа күрә инде менә без әлбәттә без гади кешеләр, һәрберебезнең бар хатасы. Теге яки бу өлкәдә без хаталанабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һәрбер адәм баласы хаталанучан диде. Ләкин шушы хаталанучылар арасыннан иң хәерлеләре тәүбә итүчеләр диде. Шуңа күрә беребез дә фәрештә түгел. Һәрберебез ялгыша хата кылып җибәрәбез, ләкин Аллаһ Тәгалә каршында иң хәерлеләре кем? Менә шушы үзенең хатасын аңлап инде, тәүбә итә һәм Аллаһ Тәгалә иншаллаһ аларның гынаһларын, тәүбәләрен кабул итеп, ул гынаһ инде чистара Аллаһ Тәгаләне юк итә. Шуңа күрә тәүбә иншаллаһ кабул була. Умман без тәүбә темасы күтәрелгән сайын
инде үзебезнең тамашачыларыбызга искә төшерәбез тәүбәнең мөһимлеге турында. Инде Пәйгамбәрбез ничек тәүбәләр кылган, истагфируллаһ дип теге көнне 70 тапкыр кайбер хадисләрдә 100 тапкыр әйткән дигән хадисләрдә очраткалыйбыз, шуларны искә төшерәбез. Шуннан да хәтта ки ниндидер анда ялган ант түгел, хәтта ки анда ниндидер зур гөнаһ кылмаса да тәүбә кылушыннан да менә көн үттеме, без белмибез нинди гөнаһлар кылдык без. Без белмибез нинди изгелекләр кылдык без, гомумән кылдыкмы икән берәр төрле изгелек. Ләкин теге гөнаһлар булмыйча калмыйчак түгел. Шуңа күрә менә шундый хадисләр бармы, яки сахабалар, яки табигатьләр тормышында менә кичләрен йоклар алдыннан тәүбә кылу дигән әйбер бармы, ул менә берәр төрле практика шундай әйбер. Тәүбә кылырга кирәк һәр көнне, әгәр дә без үзебез аңлап ниндидер бер гөнаһ эшләмәсәк тә, чыннан да көн дәвамында нәрсәдер сөйләдек, нәрсәдер күзебез каядыр кирәкмәгән җиргә төште, колагыбыз белән нәрсәдер тыңладык. Бу һичшиксез, кайсысы да булса, нинди дә булса әгъзабыз, нинди дә булса кичкенә булса да гөнаһка без кирип китәбез. Шуңа күрә кич белән менә бу көнлеккә бер хисап кылып инде, гөнаһларыбыздан тәүбә итәргә бу кирәк. Бу киңәш ителә галимнәребез белән. Киңәш ителә, нинди изгелек кылдым, һәм дә хаталарымнан гөнаһ үтенәм дип Аллаһка мөрәҗәгать итү, ул бик кирәк, мөһим булган практика. Һәм дә менә шуны аңласак иде, бу бик мөһим нәрсә өчен. Менә безгә килә бәла-каза. Кайгы, хәсрәт килә бит инде. Ни өчен киләсең? Менә яшь кына кешеләр менә шундый сорау бирәләр. Ни өчен соң бу миңа дип киләләр. Мин бит инде кешедә үтермим. Мин бит инде башкасында эшләмим, ягъни гөнаһым да юк дип әйтәләр. Менә Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә, менә сезнең хаталарыгыз, сезнең гөнаһларыгыз өчен сезгә кайгы, хәсрәт килә дип әйтә. Шуңа күрә бик мөһим, әгәр дә без телибез икән инде тормышыбыз булсын матур, бәрәкәтле, без Аллаһ Тәгалә безне сынаулардан, кайгы, хәсрәтләрдән сакласын дисәк, тәүбәбезне без яшьрәк кылырга тиешбез. Бу бик кирәк бер безгә, һәм бик җитми безгә бүген. Моннан да язылган иде, ялган ант биргән кеше. Гомумән ялганлаган кеше турында әле ант түгел, ялган шәһадәт, ялган ант шунда бик зур гөнаһ. Менә ялганлау ул шулай бит зур теге бәла-каза. Ни өчен бу көндә менә ялганлау ул шундый җиңел әйбергә кайтып калды? Ни өчен менә ялганлыгы рәхәтрәк, җиңелрәк ул? Аның бер төрле феномены бармы? Ялганлаган өчен кеше уйлый, нәрсә була миңа әгәр дә ялганласам дип. Шулай дип аңлатып була, ялганлады беркем белмәде мәсәлән. Беркем тикшереп карый алмады мәсәлән. Ялганлады да һәм эшләгән ниндидер хатадан, эшләгән ниндидер начар эштән теге җиңелчә генә котылды. Теге мәшли судан корышыкты. Шуңа күрә ялганлау, мин уйлыйм, ул бүген гысыкендә тарала. Шуңа күрә бик мөһим нәрсә, менә кичкенәдән үк инде без балаларыбызга аңлатырга тиешбез. Ул бөтен нәрсә кичкенәдән, бөтен нәрсә тәрбиядән килә бит, менә бигрәк тә инде балаларыбызга, менә кеше күрмәде диләр инде, нәрсәдер урлыйлар, нәрсәдер алдыйлар. Эшләмәгәнне эшләдем, эшләгәнне эшләмәдем дип әйтәләр. Кеше күрмәде бит, юк, мин түгел дип әйтә нәрсәдер өчен мәсәлән. Без аңлатырга тиеш балаларыбызга, әгәр дә сине кеше дә күрмәсә, мин дә күрмәсәм, әтиең дә, әбиең дә, әниең дә, башка кешеләр күрмәсә, кем күрә безне? Безне Аллаһ Тәгалә күрә. Аллаһ Тәгаләдән кая гына булсак та без кача алмыйбыз. Менә әгәр дә шундый тәрбия бирсәк, балаларыбыз менә шуны аңласа, кая гына булсам да, өйдәме, урамдамы, үзем генәме, кешеләр беләнме, мине беркем дә күрмәсә дә Аллаһ Тәгалә күрә, һәм алдасам, Аллаһ Тәгалә мине ачулана. Әгәр дә әнием күрсә мине ачуланыр иде, димәк Аллаһ Тәгалә дә күрде икән, ул мине ачулана, әгәр дә мин алдасам дип инде. Менә шундый тәрбия булса, мин уйлыйм, ул шундый шәхес, бу кеше инде ул моны өйрәнеп аңлап үсә, алдашырга ярамый.
һәм инде әлбәттә үскән кеше дә инде бит ул өлкән кеше бигрәк бит инде алдамас иде. Һәм инде менә кеше алдаша, ул моны гөнаһка санамый. Ягъни яки ахиреткә ышанмый. Ахиреткә ышанмый, җәзасы булыр дип уйламый. Ялганлады да шуның белән бетте дип уйлый. Беркем белмәде, беркем аңламады, хакыйкать ачылмады. Һәм бу шуның белән югалды, китте, бетте дип уйлап инде. Ялгыша һәм дә ахиреткә ышанмаган кешеләр күбесенчә менә шулай инде. Гомумән гөнаһ кылалар. Һәм шул рәвештән, шул рәттән инде алдашу, ялганлашу. Бу мәсьәләне дә шулай яхшы күтәрәбез, ләкин шулай да инде сорыйм, сез әйткәч менә ахиреткә ышанмаган кешеләр дип. Ахиреткә ышанмауның, гомумән менә шушы кыямәт көнендә кубарылуга ышанмауның кешегә, мөселманга нинди зыяны бар? Бик зур зыяны бар. Ахиреткә ышану, үлгәннән соң терелегә ышану ул динебезнең бер нигезе. Димәк, динебезнең алты нигезе. Аллаһка иман китерү, фәрештәләргә иман китерү, изге китапларга иман китерү, пәйгамбәрләргә иман китерү, тәкъдиргә иман китерү һәм кыямәт көненә иман китерү ул бер нигез. Кем дә кем шушы нигезнең берсенә генә ышанмаса, бишесенә дә ышана. Әйтә, мәсәлән, мин Аллаһка ышанам, әйе ди. Әйе, менә китапларга, изге китапларга мин ышанам ди, менә мин пәйгамбәрләргә мин ышанам ди. Фәрештәләргә дә ышана, тәкъдиргә дә ышана. Ну, мин ышанмыйм. Кем кайтканыннан, мәсәлән, кем белгән аны, кем күргән аны дип. Кызганычка каршы ишетергә туры килә шундый сүзләрне мин мөселман дигән татарлар арасыннан да. Кызганыч, әйе, ләкин инде бу бар, һәм бу бик куркыныч анда. Бу кеше әйтәбез дип автоматически исламдан чыгып китә. Чөнки менә Коръәнгә ышанам дип әйтә икән, Коръәндә Аллаһ Тәгалә менә бу турыда әйтә: кыямәт бар, җәннәт хак, җәһәннәм хак, үлгәннән соң терелү хак. Әйе, әгәр дә без шуны инкар итәбез икән, ышанмыйбыз дип әйтәбез икән, димәк, без мөселман булмыйбыз. Аллаһның сүзләрен инкар иткән булабыз. Әйе. Менә кем кайтканнан ди, аннан кайта башласалар, бөтенесе кайтыр иде. Әйе, бөтенесе кайтыр иде. Менә ничек без ана карныннан чыктык бу дөньяга, кире кайта алмыйбыз ана карнына. Әйе, шуның кебек без бу дөньядан киттек икән, без аннан кайта алмыйбыз. Кемдер әйтә икән, анда мин теге дөньяда булып кайттым дип, әйе, ул димәк белмәгән, яки ул мәрткә киткән, яки ул агын югалткан, әйе, теге дөньяга киткән кеше ул бу дөньяга кайта алмый. Менә шуннан да мәрткә киткәч инде сорау өстенә сорау туа. Шунда да бит кайбер кешеләргә Раббыбыз Аллаһ күрсәткән дип менә инде газеталарда да чыкты. Раббым миңа теге дөньяны күрсәтте, ләкин сөйләргә ярамады, менә хәзер генә сөйләргә ярый. Шундай белән күреп кайттым. Теге бөтенесен түгел, җәннәт белән җәһәннәм түгел, менә кайбер өлешләрен күрсәтте дип инде. Андый очракларга ышанырга ярыймы? Менә мин мәрткә киткәч, анда 3 сәгать буе менә теге шундый дөньяның әле башка илләреннән булган кешеләр дә бар иде минем белән дип, ахырдан әле табышалар. Син минем ниендә бар идең дип теге. Монда инде менә дин күзлегеннән карарга кирәк. Моның һәрбер очрак аерым. Дингә каршы килсә, әлбәттә менә хадисләргә, аятләргә каршы килсә, теге дөньяда булып кайттым дип, әйе, бар андай кызганычка каршы бүгенге секундта интернетта да, хәтта шул татарлар арасында бар. Әйе, һәм алар кызганычка каршы популярлары да бар. Менә карасак, безнең пәйгамбәребез ул җәннәттә булды, ул җәһәннәмдә булды. Әйе, ул сөйләде, нәрсә анда булды. Хәдисләрдә бәйнә аңлатыла, җәһәннәмдә кемнәрне күрде, аларны анда нинди гөнаһлары өчен ничек җәзаладылар. Ул җәннәттә булды. Җәннәттә нинди ниғмәтләр бар, нәрсә өчен, бөтенесе хәдисләрдә бар бит. Менә кешеләр никтер менә шуны укымыйча, бәлки ышанмыйча, менә бу ниндидер
әбиләр, анда кемдер бабай, яшь булсынмы, мөһим түгел, теге дөньяга барып кайттым дигән кешеләргә ышанып, еш кына дингә каршы килгән анда сүзләрдә очрый, менә аларга ышанып, шуларны тыңлап утыралар. Әлбәттә, бу дингә каршы килсә дөрес түгел. Менә безнең динебездә бөтенесе аңлатылган. Җәннәт, җәһәннәм турында, теге дөнья турында бәйнә-бәйнә аңлатылган, менә тыңларга, укырга, өйрәнергә, гамәл кылырга. Хәзрәт, инде алдагы сорау, әгәр дә миндә җеннәр булса, яки сихер иярсә, беренче чиратта миңа нәрсә эшләргә кирәк? Шулай ук кызык сорау һәм актуаль сорау. Чыннан да бүгенгесе көндә менә бу афат белән дим, бу авыру белән авыручы кешеләр очрыйлар һәм еш очрыйлар, ягъни күз тию, сихер, җен кергән. Ну, җен кергән дигәннән инде җеннәр алар бар. Менә без аларга иман китерәбез, алар Аллаһ Тәгаләнең куллары, алар акыллы, безнең кебек, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларга да пәйгамбәрләр җибәрде. Беләбез, безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ул пәйгамбәр буларак җибәрелде һәм кешелеккә, һәм җиннәргә, һәм җиннәргә шулай дәгъват кылды. Алар белән очрашты, аларга Коръән укыды. Һәм инде җиннәр арасында шулай без беләбез бар яхшылары һәм начарлары. Һәм дә инде менә бу кай вакыт кешегә җин керә. Аны әлбәттә беренчедән без үзебез генә диагноз куя алмыйбыз. Бу авыру һәм әлбәттә авыру булгач, монда белгеч кирәк. Белгеч кирәк. Белгечләр алар бар, ләкин шулай ук яңадан инде сойларга кирәк, карарга кирәк. Мин белгеч дип йөрүче шарлатаннар да бар. Һәм кирәс яңадан инде шәригать күзлегеннән карарга, бу нинди белгечсең, бу нинди дәвалаучы. Бүгенгесе көндә яңадан менә инде ниндидер бер авырлык килеп туса, китәләр кадәр күрәзәчеләргә, хәтта кай вакыт инде Коръән аятлары укып дәвалаучыларга да баралар. Без инде һәр вакытта да яңадан кайтып калабыз безнең шәригатебезгә. Шәригать күзлегеннән бу дәвалаучы ул шәригать кысаларыннан чыкмыймы? Әгәр чыга икән, каршы килә икән аның гамәлләре, аның дәвалау ысуллары, димәк, анарга бару тыелган. Без нәрсәләргә игътибар итәргә тиеш анда очракта? Кешенең шәригать буенча дәвалаганын белер өчен без кешегә карап, аның сеансларына карап, нәрсәләргә игътибар итәргә тиеш? Ну, мәсәлән, беренчедән ул кеше киләчәкне әйтергә тиеш түгел. Без киләчәктә белмибез нәрсә булачак. Менә кай вакыт сорыйлар, алып килегез фотографиялар дип. Яки теге, яки бу ниндидер кием булсынмы, ниндидер предметны алып килегез дип әйтәләр. Менә бу инде беренче билге, күрсәткеч билге. Ярамый, дин ягыннан алай ярамый. Бездә теге әйтеп бирү, күрәзәлек кылу, ул зур гынах. Кешене диннән чыгара. Шуңа күрә яки менә кай вакыт баралар, нәрсәдер югалталар. Менә авылларда кешенең сыеры югалды, бузау югалды, аты югалды. Китәләр күрәзәчегә. Әйтеп бирегез, кая безнең атабыз дип, мәсәлән. Менә бу ярамый. Әгәр дә кеше алына икән нәрсәнедер әйтергә, бу бит яшерен әйбер. Беркем күрмәгән. Менә бу очракта киләчәкне әйтү яки булган хәлләрне ничектер яшерен әлбәрләрне белгәндә, менә бу күрәзәчеләр алар шайтаннарга мөрәҗәгать итәләр. Инде бу шайтаннар белән бергә эшләнә торган, шуңа күрә бу бик куркыныч. Һәм шулай итеп, кеше менә шундый кешегә барып, менә җиндә керергә мөмкин. Җиндә керергә мөмкин. Менә ягъни шушы әлбәрләр сорау, киләчәкне әйтү,
үткән ниндидер вакыйгаларны, булган вакыйганы менә булай булган, менә ул монда дип әйтү, менә бу дин ягыннан тыелган, ярамый. Гомумән менә шундый кешеләр турында ишеткән бар, Татарстан буенча булсын, Россия буенча булсын. Хәзрәт ул укый гына, ул Коръән гына укый. Һәм әле сиңа бозым ясаган кешене әйтеп тә бирә дип менә. Менә шулай итеп кенә нәрсә әйтә дәген, ул сиңа уже исемен дә әйтеп бирә дип менә. Андый кешеләр ни дип әйтеп була? Ким дигәндә бик тә шикле. Бик тә шикле, менә әйтеп бирү инде ул яңадан яшерен. Бозымны, сихерне аңларга була. Аның бар инде теге билгеләре, аны менә шушы белгечләр беләләр. Һәм дә инде менә бу белгеч ул безнең динебездә бар рукия дигән әйбер. Ул Коръән белән һәм дә сөннәттә килгән дугалар белән, Аллаһның исемнәре белән инде кешене дәвалау. Һәм менә шуннан чыгарга тиеш түгел, әгәр дә кеше ниндидер син барасың һәм бу кеше ниндидер аңлашылмаган әлберләр сөйли икән, әфсен-төфсеннәр әйтә икән, бу да менә бер күрсәткеч булырга тиеш. Аят, хәдисләрдә килгән дугалар, алар бик күп, һәм менә шуннан чыгарга тиеш түгел. Һәм инде менә ул әйткәнебезчә ул бар, менә кешегә җин керә. Без инде иң беренче сакланырга тиешбез җиннәрдән ничек итеп. Монда иң беренче без Аллаһның кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелырга тиеш. Гөнаһлардан сакланырга тиеш. Һәм бар шундый урыннар, кая җиннәр җыела, шушы урыннарны без урап үтәргә тиеш. Әгәр дә ул җирләрдә булсак, без Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим дип дуаны укырга тиешбез. Ул нинди җирләр? Ул, мәсәлән, җиннәр җыела торган урыннар, ул безнең төрле ташландык җирләр, ташландык урыннар. Кеше тормый, ташландык йортлар. Ул чүлдә, мәсәлән, булырга мөмкин. Ул диңгез һәм океан ярларында булырга мөмкин алар. Шулай ук инде ул бәдрәф, мәсәлән, ул мунча, ул шүплек урыннары. Менә бу урыннарда инде без кәндә шушы дуаны кылу хәерле була. Һәм шулай ук җиннәр, бит шайтаннар җыелалар. Шул җиргә кая Коръән укылмаса, Аллаһ зикр ителмәсә, шундый йортлар, кая бер кайчан да Коръән укылмаган. Бит монда шайтаннар җыела, фәрештәләр китә бу җирдән. Һәм сакланырга кирәк аларга зыян китерүдән. Белмичә, мәсәлән, кемдер юк барга таш атып ята, мәсәлән, каядыр. Шушы таш атып, шушы җиннәрнең йортына зыян китерә. Без аларны күрмибез. Алар безнең арада, алар безне күрә. Шуңа күрә инде аларның торган җирләренә зыян китерү дә аларның ачуларын чыгарып, алар сиңа зыян китерергә мөмкин. Һәм шулай ук җин кешегә җин керергә мөмкин, кайчан кеше бик каты кайгы хәсрәттә, бик каты елый, мәсәлән, яки бик каты көлә. Каты көлә. Исерек, кеше исерек вакытта. Хәмер эчеп, исерек вакытта кешегә җин керә, мәсәлән. Менә шушындый халәтләрдән, шундый җирләрдән сакланырга кирәк. Димәк, Коръән укырга. Һәм әгәр дә керде икән инде, кеше шикләнә икән, миңа керде дип инде менә шундый кешеләрне ачыклап, мәчетләргә мөрәҗәгать итеп, безнең хәзрәтләр бар, шулай рукия белән, Коръән белән шифаландыручы, менә шуларга барып инде мөрәҗәгать итеп дәваланырга кирәк. Ул әлбәттә бер тапкырдан гына булырга да мөмкин, бәлки булмас, берничә тапкыр. Һәм дә кешенең күп очракта үзеннән тора. Кеше гөнаһларны калдырырга тиеш, кеше тәһарәтле булырга тиеш. Хатын-кыз булга бара икән, ул аның гавраты капланган булырга тиеш. Менә шундый. Сихер дигән әйбер, сихер күсти ул шулай ук хак,
Шулай инде монда саклану чаралары нәрсә? Гөнаһлар иң беренче без гөнаһларны калдырырга тиеш, Аллаһның кушканнарын үтәргә тиеш, һәм дугаларны һәр вакытта Аллаһ Тәгаләгә дуга кылып, мөрәҗәгать итеп сакланырга тиешбез. Сихр ул хак, хәтта без пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям да аны да сихрләделәр. Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән ул бу сихрдән терелде. Һәм без инде гади кешеләр бигрәк тә безне сихрләргә мөмкиннәр. Шуңа күрә инде моны хадисләрдә килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям муавизатейн дигән ике сүрә бар, ул безнең Фәләк һәм Нас сүрәләре, шуларны еш укып сихрдән саклый, һәм дә инде Аятел Курси безне шайтаннан саклый. Менә шушы аятларны, шушы сүрәләрне уку. Сез әйтеп киттегез, менә инде Бәдрәф кебек җирләрдә, Мунша кебек җирләрдә һәм Шул кебек җирләрдә менә җеннәр оялый яки йөрергә мөмкин дип, без бит инде Муншага кермичә тора алмыйбыз дигәндә юнабыз, шуңа күрә Бәдрәфкә кермичә тормыйбыз. Андый җирләргә кергәндә нәрсә эшләргә кирәк, кагыйдәләре бармы? Менә анда кергәч җин булмасын өчен. Менә Бәдрәфне алсак инде, менә аның бар махсус дугалары. Кергәндә укый торган һәм чыккач укый торган дугасы бар, бу сөннәттә килә. Менә шушы дугаларны уку безне җиннәрдән саклый. Инде мин искәртеп кенә әйтәсем килә, хәзрәт әйтте, кергәндә һәм чыккач, ягъни кергәндә һәм чыкканда түгел. Чыккач, ягъни Бәдрәфнең ишендә укылмый, Бәдрәфнең ишендә без Аллаһ исемнәрен искә алмыйбыз, ягъни кергәндә ишекне ачкынчы һәм чыккач ишекне япкач. Бу шулай Муншага да кагыла. Шулай Муншага да шушы аятларны дугаларны дип әйтеп кулланырга була. Берәр төрле дуга өйрәтеп куйсак, бик яхшы булыр иде. Менә без аны бәлки хәтта язылышын язып та куярбыз, кыска гына бер, мәсәлән, аузу биллаһи минеш шайтанир раҗимдан кала тагын берәр төрле дуга бармы безнең? Мәсәлән, кыскасы инде, мәсәлән, Бәдрәфтән чыккач. Иң кыска бер сүз генә гуфранәкә. Гуфранәкә дигән сүз, я Раббым, мине гафу ит дигән мәгънәдә килә. Ягъни без кергәндә аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим дип киреп, чыккач гуфранәкә дип әйтсәк, бер сүннәткә туры килә безнең булган. Туры килә, кергәндә аның башка тагын берничә дугасы бар, дуга рәвеше бар. Алар бик күп инде. Алар күбәү. Менә ким дигәндә инде менә монысы иң җиңел, һәрбер кеше әйтә алырлык сүзләр, дугалар. Инде бу сорауны да иншалла җиңә җиткердек бу, хәтта ки дугада өйрәндек бүген, иншалла шушы дугаларны кылып инде үзебезнең гамәлләребезне башкарсак иде. Алдагы сорау, хәзрәт, дуганы нинди телдә укысаң да буламы? Әле тагын бер сорау бар иде, безгә җибәргәннәр иде. Узнаем уймамы дигән тапшыруга да теге русча кылсаң буламы дигән. Инде кеше әйтергә мөмкин, татарча кылсаң буламы, азәрбайҗанча, ягъни дуга нинди телдә кылынырга тиеш. Иң беренчедән әйтергә кирәк, дуга нәрсә ул? Аллаһка мөрәҗәгать итү. Ул иң зур гыйбадәтләрнең берсе. Шуңа күрә дуга кылу, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү, Аллаһ Тәгаләдән кулларыбызны күтәреп сорау, бу үзе бер гыйбадәт. Һәм Аллаһ Тәгалә безне Куръәндә чакыра. Мәсәлән, аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим, «Удгуни астаҗиб лакум». Миннән сорагыз, мин сезгә бирәм ди. Миңа дуга кылыгыз ди. Мөрәҗәгать итегез ди, мин сезнең дугаларыгызны кабул итәрмен, сезгә бирәмен дип әйтә. Шуңа күрә ул гыйбадәт. Дуга кылуның әлбәттә сөннәткә карасак, үзенең бер төре, үзенең бер тәртибе бар. Тәһарәтле булу, кыйблага карау, кулларыбызны күтәрү, дуга кылу. Аннан соң инде дуга кылгач кулларыбыз белән битләребезне сыпырып кую. Менә бу сөннәттә килгән тәртибе. Вәләкин без мәсәлән эш вакытында да нәрсәләр эшлибез, үзебезнең эш урынында. Кулларыбыз безнең мәшгуль нәрсә беләндер. Кемдер компьютердан итә, кемдер ниндер станок артында, кемдер урамда бара, мәсәлән, кемдер роль артында бара. Без бу вакытта да дуга кылып Аллаһка мөрәҗәгать итә алабыз. Ягъни кулны күтәрү ул мәҗбүри түгел, бу сөннәт. Ул бу сөннәт.
инде менә Аллаһка мөрәҗәгать итү бу ягъни башка эшне башкарганда да без күңелебез белән, уебыз белән, телебез белән аларга мөрәҗәгать итә алабыз. Нинди телдә әйтергә кирәк, үзебезнең телдә дә нинди телдә дуа кылсак та була. Гарәп телеме, рус телеме, татар телеме, башка телеме, Аллаһ Тәгалә бөтен телләрне, бөтен милләтләрне яраткан. Әлбәттә, ул бөтен телләрне аңлый, ишетә һәм җавап бирә иншаллаһ. Шуңа күрә әлбәттә хәерлерәк санала гарәп телендә һәм Коръәндә һәм хәдисләрдә килгән дугаларны кылсак. Чөнки карасак, әгәр Коръәндә бик күп дугалар килә. Менә Раббана дип башлана. Безнең инде менә халыкта әйдә Раббана дигәч, ул бер генә дуга дип уйлыйлар. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва кина газабан-нар. Раббана дигәч, шушы дуга сразу безнең күз алдына килә. Әйе. Ләкин Раббана дип башланган тагын дистәләгән дуга бар. Һәм алар менә безнең тормышның төрле өлкәләренә кагылучы дугалар. Сүннәттә тагын да күбрәк дугалар, тагын да озынрак дугалар, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кылган дугалар. Менә аларны өйрәнеп, әгәр дә мөмкин булганча гарәпчә кылсак, яки укып, аңлап, мәгънәсен үзебезнең сүзләре белән, үзебезнең сүзләрдә тәрҗемәсе белән дуга кылсак та булса, бик дөрес, бик яхшы була. Шуңа күрә дуганы кылырга кирәк. Нинди телдә булса да, хәерле, хуплана инде ул гарәп телендә. Һәм шулай дуга кылуның бар, дуганың кабул булуы ихтималы зуррак булган урыннар һәм вакытлар. Мәсәлән, яңгыр яуганда. Һәм бу хәдистә килә. Яңгыр яуганда дуга кылу. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә каршында кабул булуы ихтималы зуррак. Шулай мәсәлән, уразада вакытта. Ураза тотканда дуга кылу. Сәфәрдә вакытта мәсәлән. Һәм башка шундый киңәш ителгән, сүннәттә килгән урыннар бар. Һәм әлбәттә мәсәлән, тәһарәтле булу, кыйблага карап утыру инде мәсәлән, бу дуганың кабул ителүен ихтималын арттыра. Тагын арттыра бит инде. Дуга турында шулай күп сөйләшеп була, аның әле кирип китсәк, теге кемдер әйтә, менә кабул булмый дип дуганы, кемдер әйтә, шунда ук миңа Раббыбыз җавап кайтара дип, яки анда инде ничә еллар буе дуга кылам, әзрәгә кабул була, әзрәгә юк дип анда. Шуннан дуга ул шундый бер корал дип әйтә инде мөселман, аның турында бик күп сөйләшеп була. Шулай да ләкин дуга турында бер генә сорау, ул да булса менә тәкъдир мәсьәләсе. Гомәр радиллаһу анһуның шундый бер теге әйткән сүзләрен ишеткән бар. Эй Раббым, әгәр дә мине тәкъдиремдә фақир итеп язган булсаң, бай итеп яз. Әгәр дә мине тәкъдиремдә бәхетсез итеп язган булсаң, бәхетлегә күчер. Менә теге 4 айда 10 көндә язылган сүз турында бар инде монда. Инде Гомәр радиллаһу анһу шулай дип әйткәч, безгә андый дуга кылырга ярыймы дип сораучылар бар. Чөнки шунда теге әйтелә бит хәдисләрдә, менә 4 айда 10 көндә аңа фәрештә иңеп язып куяр әҗәл вакытын, язып куяр аның ризыгы, бәхетлеме, бәхетсезме икәне. Менә шуңа күрә инде Гомәр радиллаһу анһуның үрнәгенә ияреп, без дә шушындай дуга кыла алабызмы? Я Раббым, менә ризыкларымны аз язган булсаң арттыр дип, бәхетсез тормыш язган булсаң бәхетлегә алыштыр дип. Чөнки без бит дуга кылабыз, Раббана атина фид дөнья хасана дип, менә теге миңа ахирәттә дә, бу дөньяда хәсәнәтләр, яхшылыкларны бир дип. Әйе, андый бер бар сөннәттә, андый дуганы кылырга мөмкин, ул хәдисләрдә килә. Ләкин монда шуны аңларга кирәк. Менә мин хәзер Аллаһ Тәгаләне сорыйм да, Аллаһ Тәгалә хәзер безнең сорауга карап ярар дип теге тәкъдирне Аллаһ Тәгалә безгә бер төрле мал язган булган, мәсәлән, акчага әйләндерсәк, бит анда күпмедер, мәсәлән, бер бүлмәле фатир язылган булган. Без сорыйбыз 2 бүлмәле фатирны. Аллаһ Тәгалә хәзер безгә 2 бүлмәлене ярар дип бирә. Менә безнең соравыбыз да бу тәкъдир. Яни безнең соравыбыз да бу тәкъдир, яни без барыбер тәкъдирнең кысаларыннан чыгып китмибез. Аллаһ Тәгалә безнең дугабызга
Аллаһ Тәгалә тәкъдир кылган, без аның тәкъдире белән шушы дуганы кылабыз һәм Аллаһ Тәгалә бирә икән безгә безнең сораган шушы мал булсынмы, мөлкәт булсынмы, нәрсә булсынмы, монсы да шушы тәкъдир кысаларында биреләчәк. Ягъни Раббыбыз безгә дуга кылырга мөмкинлек биргән дип әйтик инде. Әйе. Шуңа күрә сорарга кирәк, әлбәттә. Һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә сораучыны ярата. Киресенчә шундый сорамаучыны теге яратмый дигән дә хәдисләр ишеткән бар, чөнки кеше үзенә ышана башлый дип тә килә бит инде. Әйе, кайбер кеше инде менә үзем эзләп таптым. Үзем тырыштым. Мин моны үзем булдырдым ди. Мондый кеше инде кемгә охшый? Бу Карун кебек. Карун кеше, Карунга да бит шулай дип әйткәч, шөкер ит дип әйткәч, Раббыңа мин моны үзем эзләп таптым, үзем эшләп таптым дип әйтә. Шуңа күрә, әлбәттә, бу зур хата, бу зур гөнаһ. Әлбәттә, теге акылы да булгандыр, акыллы булмасаң, теге гыйлемең булмасаң тоже булмый. Ансы да кирәк. Ләкин нәтиҗәдә барыбер бездә булган бөтен байлык, бөтен ниғмәт, бу Аллаһ Тәгалә биргән ниғмәт. Шуңа күрә бездән генә тормый, Аллаһ Тәгалә әгәр дә насыйп итмәсә, бирми. Бу дөньяда Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә бирә. Сорыйсыңмы син, сорамыйсыңмы? Ышанасыңмы? Без күрәбез бит. Кемдер Аллаһ Тәгалә ышанып яши, сорап яши. Аның бер төрле. Аллаһ Тәгалә кемдер бар дип тә белми. Онда бит яши. Онда бит яхшы яши. Аның машинасы бәлки яхшырактадыр, эше дә бәлки яхшырактадыр. Шуңа күрә бу дөньяда Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә бирә. Суын, һавасын, ризыгын, малын Аллаһ Тәгалә юк, бу кеше сорамый, бирмичә калмый. Анарга да бирә. Ләкин моның белән без алданырга тиеш түгел. Ар-Рахман, Ар-Рахим. Бу дөньяда Аллаһ Тәгалә бөтенсенә бирә. Ләкин инде бар ахирет. Менә ахирәттә инде Аллаһ Тәгаләгә ышанучыларны гына Аллаһ Тәгалә безнең рәхмәте белән җәннәткә илтә. Иншалла инде һәрберебезгә, безнең караучы инде тамашачыларыбызга да, хәзрәт безгә дә, сезгә дә Пәйгамбәрбез әйтмешли, Сырык Рафиқул Ағла, Фирдәүс җәннәтләрен, югары җәннәтләрне сырык. Һәрберебезнең Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде, менә монда очрашкан кебек Рафиқул Ағлаларда Пәйгамбәрбез белән менә безгә шушы гыйлемне, шушы динне җиткергән Пәйгамбәрбез, сахабаларыбыз, галимнәребез, үзебезнең галимнәребез белән бергә булырга насыйп булса иде дигән теләктә инде саубулашабыз сезнең белән. Бүген монда килгәнегез өчен Раббыбызның рәхмәте, сәламе булса иде сезгә дә. Мин Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһу. Хөрмәтле Хызыр ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан Сырык тапшыруы иде. Ни кызганыч вакытыбыз шикле һәм менә хәзерге тапшыру инде безнең чыгып бара. Исегезгә төшерәбез. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз калган булса, аларны юллый аласыз. Менә эфирда күреп торасыз экраннарда үзегезнең адресларыбызны юллагыз. Иншалла без аларны үзебезнең хәзрәтләребезгә, остазларыбызга җиткеребез. Инде остазларыбыз димәктән бүген бездә кунакта һәм сезнең сорауларыгызга җавап кайтаручы хәзрәтебез Алла буганның имам мөхтәсибе Хәлим хәзрәт Шәмсетдинов иде. Сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.